Яшьләрдән иң кыю фикерләр Казанда безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе дигән 10-нчы республика форумы эшли. Форумның беренче эш көнендә мәйданчыкта финалга чыккан проектларны тәкъдим иттеләр. Яшьләр нинди уй-фикерләре белән уртаклашты, нәрсәләргә һәвәс булуларын күрсәтте. Бу хакта киләсе репортажда. Мы шьем сумки и наносим на каждую из них индивидуальный дизайн. В нашей команде трое. Киләчәктә экологик яктан чиста кечкенә букчалардан файдаланып булачак. Алар гадәти төргәк пакетларны аштыра. Шулай итеп укучылар табигатьне саклауга өлешләрен кертә. Без мөһим эш башкарабыз һәм глобаль проблеманы менә шулай хәл итүебезгә шатбыз. Безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе форумының янәшәдәге стендында телне саклауның мөһимлеген аңлаталар, туган телгә ихтирам уяталар. Это довольно интересно, когда ты идешь по улице, видишь надпись на латинице. Кеше ерактан инглиз телендә язылган дип уйлый. Якыннан күргәч, анда татар телендәге сүзләрнең язылуын аңлый. Без барысына да туган телнең мөһимлеген аңлатабыз. Тел турында сөйлибез. Шулай итеп, яшьләр форумында катнашучыларның фикерләре бердәм киңлеккә үрелә, иң яхшыларын тормышка ашыралар. 10 ел эчендә әлеге мәйданчыкта 100дән артык уңышлы проект башлангыч алды. Яшьләр өчен менә без ел сайын шундый бер нәтиҗә ясыйбыз. Бик зур үзгәрешләр, бик матур эшлисез, бик шатланып, горурланып, сезнең эшегезгә зур бәя бирәбез сезгә, бик зур рәхмәт. Этот год для нас был уникальным в каком-то смысле. Бу безнең өчен уникаль булды. Һәр районда яшьләр парламенты барлыкка килде. Бу парламент депутатларын яшьләр үзләре сайлады. Без сайлау культурасын тәрбиялибез. Яшьләргә берни дә бәйле түгел дигән фикерне юкка чыгарга тырышабыз. Бу көндәрдә Казанда Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь эшмәкәрләре зур масштабтагы фикерләрне туплый. $20,000 приз фонды өчен тырышалар. Быелдан башлап кешеләрне берләштерәләр. Татарстанда яшь дипломатларның проект офисы эшли башлый. С огромным количеством молодых людей. Яшьләр арасында дипломатик мөнәсәбәтләрнең ныгуы иң нәтиҗәле хезмәттәшлек алымы ул. Биредә IT паркта җиңүчеләр форумы кылач җәйде. Грант конкурслары лидерлары яшьрәк коллегаларына фикерләрен гамәлгә ашыру өчен ничек итеп финанс ярдәм алулар турында да сөйлиләр. Фанис Мөхәммәтов, Диана Василова, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары.